Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Сайфуллин Мәнсур Рафат улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наилә, уллары Марат һәм Иркен, килене Галия, оныгы Илһам котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Николаевка районы Әхмәтле авылында гаиләдә 7нче бала булып якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап үзенең хәрби бурычын Украина илендә намуслы килеш 1986 елны үтәп кайта. Гомере буе туган авылы, туган йортында яшәп ул күпләргә үрнәккә куярлык тормыш сөрә. 1991 елны без үзебезнең гаиләбезне кырып җибәрдек. Һәм менә 30 ел инде бер-беребезгә кирәк һәм терәк булып матур гомер кичерәбез. Мәхәббәт җимешләребез булып ике улыбыз Марат һәм Иркеныбыз туды. Айрым туктап, әтисенең туган көн бүләге булып туган Маратыбызны, беренче балабызны да бүген кушылып бәйрәме, туган көне белән котлап китер идек. Алар гомере буе икесенә уртак бәйрәм каршыладылар. Бүген кабат шундый ук матур мизгелгә ирештек. Гаиләбезне бизәп кызыбыз булып киленебез Галия дә төште. Алар безне бәхетле кылып, оныгыбыз Илһамны бүләк иттеләр. Татлы алмаларыбызга алда да безне сөендереп, шатландырып кына яшәргә телибез. Һәр вакыт без сезгә кирәк чакта ярдәм итәчәкбез. Бүгенгедәй йөзебезгә кызыллык китермичә яшәгез, сөеклеләребез. Сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез. Әгәр алтыныбыз безнең сөюне, хөрмәтне һәм бүгенге бәйрәмеңә теләкләрне барысын бергә кушсак, җир шарын гизеп туган авылыбызга кадәр җитәрлек күпер салып булыр иде дип уйлыйбыз. Без бик шат синең дөньяда барлыгыңа, син безнең әтиебез булуыңа. Бу сүзләр җаннан килгән сүзләр, аларны дөрестләргә ярамый. Телибез сиңа бүген шундый ук акыллы, ышанычлы булып калуыңны. Бәхет гел синең яныңда булсын. Бу көнне дөньяның барлык кошлары махсус сиңа дип сиренада җырласыннар иде. Кадерле кешебез, сиңа ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Сиңа Кавказ якларындагы нык сәламәтлек, Кавказлылар сыман озак яшә газизыбыз. Безне юбилейда яхшы кәеф һәм нурлы елмаю белән сөендер. Туган көнең белән яраткан кешебез безнең. Сиңа диеп язган бөтен җырлар җырланмады әле, ашыкма. Гомереңнең матур көзләрендә зинһар авырлыкка юлыкма. Әнкәебез белән озак еллар каршылагыз безне кунакка. Ә без әле китмәбез хушлашып сездән газизыбыз озакка. Телибез чын ихлас йөрәкләрдән туган көннәр котлы булуын. Өй эшләре генә түгел әле авылның бәйрәмгә тулуын. Булдыклы гаилә башлыгы, хөрмәт иткән әти дә, сөеп туйгысыз бабакай, шуңа матур яши дә. Котлы булсын туган көнең, бирсен Раббым бәхетең, бары түрнең башларында махсус синең тәхетең. Сабыр кылып яшәле син, мәхәббәткә төренеп, һәр бер көнгә Раббыбызның алда бары сөенеп. Хөрмәтле Мәнсур Рафатович, туган көнегез мөбарәк булсын. Марат белән икегезгә уртак булып салган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Karşılasak idi geleberge, yüreklerini yüreklerge beylep, gözümüzü olmay gözlerden, her vakit dağılı maksadılarla bassak idi bir gözlerden. Sen doğansın çilge bәхет үшін, күнде olurken yıldız alınğandır, şu yıldızның sirrin uğrularından, sen varır yolları salınğandır. Sen doğansın çilge bәхет үшін, күнде olurken yıldız alınğandır, şu yıldızның sirrin uğrularından, sen varır yollar salınğandır. Şu yıldızның sirrin uğrularından, sen varır yollar salınğandır. Сайфуллин Мансур Рафат улы үз тарафына жылы кытлаулар кабул итүне дәвам итә. 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан аны бу юлы энесе Айсә, килене Альбина, балалары Али, Алмаз, Амил кытлап, шулай ук йөрәк түрләреннән ургылып чыккан жылы теләкләрен җиткерәләр. 55 ел элек Николаевка районы Әхмәтле авылында гаиләдә 7нче, иң төпчек абыебыз булып кадерле кешебез якты дөньяга аваз салып, бар якыннарында бәхетле кылган. Инде 30 ел гомерен ул җиңгәбез белән бергә парлы килеш үткәрә. Тормыш кораплары күп авырлыклар, шатлыклы мизгелләр дә татып, гаиләләре күпләргә үрнәккә куярлык булып, 2 татлы улларын тәрбияләп үстерделәр. Билгеле, гомер үтү кыр аркылы гына узу түгел. Күп киртәләр аларның алларында очраса да, абыебыз гомере буе чын ир-ат булып яши белде. Гаилә башлыгы вазифаларын төгәл үтәп, тугрылыклы ир, үрнәккә куярлык әти буларак яшәде. Бәхете артып өстәвенә ул бабай да була алды. Кардәшләр дә алар төрле була торганнардыр. Без үз абыебыз турында иң әйбәте дип әйтәсебез килә. Чөнки ул һәр вакыт шатлыкта да, кайгыда да беренче килеп җитеп ярдәм кулы сузучыбыз, аңлаучыбыз, булышучыбыз, кирәк вакытта сүз белән дә, эш белән дә ярдәм итүчебез безнең. Без аңа мең рәхмәтле булып, һәр вакыт анардан үрнәк алып, гел яхшы сүзләр белән генә телгә алып яшибез. Абыебыз, тормыш сиңа үзе көндәлегеңә 2 бишле куя. Бу билгеләр синең лайыклы килеш алганнарың. Алда да Раббым җиңгәбез белән бер-берегезне яратып, бала онык хәсрәте күрмичә, парлы килеш яшәргә насыйплар булсын. Бар эшеңдә дә җиңеллек һәм уңышлар сиңа юлдаш булып, фәрештәләр үзләре канатлары астында саклап йөртсеннәр иде. 55 яшьтә юбилей бик матур була абый. Күрәле син, бик күпләре бүген сыкланып карый. 2 тапкыр әти булдың, 1 тапкыр бабай инде. Шушы матур гомер чорың сизмичә бүген килде. Туганнарың янәшәңдә, кытлы бәйрәмең белән, шатланыша синең өчен дус, туган, күрше күлән. Гомерләрең алда синең, көтсен исәнлек тулы. Һәр вакытта абыемның бары уң булсын юлы. Яратабыз сине ихлас, бар өй эшебез белән. Кытлыйбыз җылы күңелдән матур юбилей белән. Хөрмәтле Мансур Рафатович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Bulutlarga tasma urış sirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tizel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.
Яшын сыйпап юатса да болытларыны, булмас инде элеккедей жылытканы. Туган жаннар туганлыкны югалтмасын, туган барда ятлар килеп юатмасын. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Яшын хаман болытларны күзләп йөри, болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт, туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Sabırlı hem tuğrı yürek tuğanlarga.